Исәнсез укучылар, бүгенге онлайн дәрес ваканмалы рациональ тигезләмәләр турында. Ул яки уң кисәге ваканмалы аңлатма булган рациональ тигезләмә ваканмалы рациональ тигезләмә дип атала. Әлеге тигезләмәләр ваканмалы рациональ тигезләмәләргә мисал булып торалар, яки аларның ваклаучыларында үзгәрешләр бар. Ваканмалы рациональ тигезләмәләр шишкәнче, аларга ошаган тигезләмәләрнең шишелешен карыйк. Мондый төр тигезләмәләр ваканмалы тигезләмә дип атала. Чөнки сул һәм уң кисәкләре бөтен аңлатмалар, яки ваканмалы аңлатманың ваклаучысында үзгәрешле юк. Әлеге бөтен тигезләмәне карыйк. Ваканмадан котылыр өчен тигезләмәнең сул һәм уң кисәгендә иң кечкенә уртак ваклаучыга тапкырлыйбыз. Ваклаучылар 4 һәм 6-га тигез, иң кечкенә уртак кабатлы ул 12. Димәк, ике кисәкне дә 12-гә тапкырлыйбыз. Кирәкле рәвеш үзгәртүләр башкарып, әлеге бөтен тигезләмәнең тамырын таптык. Ул -33-ка тигез булды. Моның өчен без ваклаучыдан котылыр өчен иң кечкенә уртак ваклаучыга тапкырладык. Ә хәзер ваканмалы рациональ тигезләмәнең шишелешен карыйк. Алдагы мисалдан аермалы буларак, тигезләмәдә ваканмалы аңлатма бар. Һәм үзгәрешнең ниндидер кыйммәтләре өчен аларның мәгънәсе булмаска мөмкин. Рәвеш үзгәртүләр башлаганчы, Y үзгәрешлесенең мөмкин саналган кыйммәтләрен табыйк. Рациональ вакланмаларда мөмкин саналган кыйммәтләр дип үзгәрешләрнең ваклаучыны нөлгә әйләндерми торган кыйммәтләре атала. Шундый система төзик. Ә хәзер алдагы мисалга аналогик рәвештә ваклаучылардан котылыйк. Тигезләмәнең ике кисәгендә вакланмаларның иң кечкенә уртак ваклаучыга тапкырлыйбыз. Искәртеп үтик, мөмкин саналган кыйммәтләр өчен без тапкырлаган аңлатма нөлгә тигез түгел. Рәвеш үзгәртүләрдән соң бөтен тигезләмә табабыз. Әлеге тигезләмәне шишеп, тамырларын табабыз. Әлеге тамырлар арасыннан Y үзгәрешлесенең мөмкин саналган кыйммәтләрне кермәгәнен төшереп калдырабыз. Ваканмалы рациональ тигезләмәләр шишүнең алгоритмын төзик. Беренче, үзгәрешленең мөмкин саналган кыйммәтләрен табарга. Икенче, тигезләмәгә кергән ваканмаларның уртак ваклаучысын табарга. Өченчесе, тигезләмәнең ике кисәген дә уртак ваклаучыга тапкырларга. Дүртенче, килеп чыккан бөтен тигезләмәне шишәргә. Бишенче, аның тамырлары арасыннан мөмкин саналган кыйммәтләргә кермәгәнен төшереп калдырырга кирәк. Шулай итеп, укучылар, бүгенге онлайн дәрестә без ваканмалы рациональ тигезләмәләр белән таныштык һәм аларның шишу ысулын карадык. Калган мисалларны без практик өлештә карарбыз. Очрашканчыга кадәр.